Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Гонг ТВ спорт һәм музыка каналында сезне йылдызлы алачык тапшыруы сәламли. Һәм без аны алып баручылар Резидә Саляхова Һәм Артем Пескунов. Хәерле көн. Исәнмесез, кадерле дуслар, игътибар итегез, бүген студиябыз чәчәккә күмелгән. Һәм минем янда чәчәкләрнең иң гүзәле Резидә утыра. Рәхмәт. Гомумән татар эстрадасында чәчәкләргә багышланган җырлар бик күп. Әйтик, сириннәр, Ландышлар, лилияләр, шоморт чәчкәсе, кашкарыйлар, кашкарыйлар, кызыл розалар. Розалар. Менә Динар Шәймәрданов төнбуеклар турында җырлый. Һәм бүген бездә кунакта Динар Шәймәрданов. Исәнмесез? Исәнмесез. Сәлам бирек. Әйдәгез, Динар, сезнең иҗатыгыз турында сөйләшә башлыйк. Юк, афыйт, зинһар өчен. Монда салкынрак пичнең генә кабызып җибәр әле Динар өчен. Яра, минем мәхәббәтем сине җылытыр. Рәхмәт. Димәк, бүген сүз синең турында түгел, Динар турында. Син үзеңә игътибарны тартма. Динар, әйдә менә иҗатың турында сөйләшик әле. Гомумән, иҗатыңны Шишмә башы каян башланды, кайчан башланды? Шуны сөйләп китсәң иде. Иҗатымның Шишмә башы гаиләдән башлангандыр дип уйлыйм. Чөнки әтием дә, әнием дә бик матур җырлыйлар. Әтием гармунда уйный, баянда уйный. Шулай ук менә абый да, апа да, алар да бийләр, җырлыйлар. Алар шул ук шигырьләр, мәкаләләр язалар иде. Һәм мин дә күрәсең, Нәрсәдер эшләргә кирәк бит инде. Күрәсең, алардан шулай гай калышмас өчен Син җырлап җибәрдең. юк, әле җырлаганчы тоже менә биюләр белән башта шөгыльләндем. Бию белән шөгыльләндең. Әйе. Шулай ук дигәндә үзебезнең районнарда да чыгышлар ясап йөрдек. Бүген инде син бары тик җыр юнәлешендә генә иҗат итәсең. Быел җыр юнәлешендә һәм балалар укыту шул юнәлештә эшлим. Һәм инде җыр юнәлешендә инде ул ниндидер дәрәҗәләргә ирешкән кеше, Манзара премиясе лауреаты. Шулай. Димәк, синең иҗатың һәм башкасы педагогик өлкәң турында соңрак сөйләшербез. Хәзер без бүген синең берничә клибыңны тәкъдим итәбез, башкалардан аермалы буларак. Шуңа күрә әйдә беренче клибыңны карап китик. Эфирда Төнбуеклар клибы. Исәнмесез, абый. Төнбуеклар турында бераз җыр язып бирмәссез микән? Ярар инде, карап карарбыз. Су буенда төнбуеклар, суга игән башларын. Төнбуектай серле синең, кыйгач кара кашларың. Төнбуеклар, йөзә сүзләрендә. Синсез бик яман була, ялгызым кичләрендә. Төнбуеклар, йөзә сүзләрендә. Синсез бик яман була, ялгызым кичләрендә. Төнбуеклар нигә быек, су өстендә төннәрдә. Сине көтәм, ник килмисең, күңелләрең кемнәрдә. Төнбуеклар, йөзә сүзләрендә. Синсез бик яман була, ялгызым кичләрендә. Төнбуеклар, йөзә сүзләрендә. Синсез бик яман була, ялгызым кичләрендә.
Yar özemeli Özemiz anapına Uylarıma kümelemin Yalnızım kalıptına Teni bıyıklar teni bayınlar Yüzde süslerini de Sinsiz bik yaman sobula Yalnızım kişilerini de Teni bıyıklar teni bayınlar Yüzde süslerini de Sinsiz bik yaman sobula Yalnızım kişilerini de Sinsiz bik yaman sobula Yalnızım kişilerini de Yalnızım kişilerini de Бик матур клип килеп чыккан, үзең кебек кичкенә генә бер матур кыздан төшкән. Бик матур, күңелгә ятышлы клип. Әлеге клип кайда төшерелде? Нинди авылда дип сораганда, шәһәрдә түгел икәнен күрдем. Әлеге клипның авторлары райондашларым иҗаты. Аны Раиля Бариева сүзләре, Дамир Муллахметов кие. Һәм менә үзебезнең райондашларыбыз булгач инде без аны абыем белән бергәләшеп, Айдар абый белән үзебезнең районда төшерергә уйладык. Ул Салагыш авылында һәм шундый матур табигатьтә без төшердек аны. Чынлап та бик матур табигать. Абыем дигән сүз ишетелде. Менә хәзер бүгенге тапшыруда ни өчен башкалардан аермалы буларак синең бер генә түгел, ике клибың тәкъдим ителгәне аңлашылды инде. Димәк, Айдар Шәймәрданов синең бер туган абыең булып чыга, шулай бит? Башкаларга да сырнаваш. Ялып кына. Юк, бу бит инде бик әйбәт. Чыннан да абыеңның дәрәҗәсе сиңа ярдәм итәме тормышта? Әллә син инде үзең юл ярып баручымы? Юк, әлбәттә менә бөтен видеолар ягыннан абый ярдәм итеп тора гел. Аллага шөкер, менә клиплар төшерәбез. Концертлар, менә концерт булды, тоже минем үземнең сольный концерт. Анда абый төшерде аны. Ул яктан Кайчан булды, кайда булды, әзрәк сөйләп китәләр. Ярдәмләшеп яшүләре үзе бер шулай гаиләдән шулай биргән, бер-беребезгә һәр вакытта ярдәм итеп, шулай итеп ярдәм итеп яшәргә. Кайда булды концерты? Концерт, сольный концерт, ул минем беренче. Ул үзебезнең Әгерҗе районында булды, Әгерҗе сәхнәсендә. Шунда матур гына. Туган якта чыгыш ясау ул бит тагы да җаваплырак. Әлбәттә менә чынлап та менә бик дулкынландым. Дулкынлану табигый, ул кирсенчә чыгыш ясарга булыша гына. Менә үземнең райондашлар алдында шундый теге минем өчен ул имтихан булды. Ярар, клипка әйләнеп кайтыйк әле. Менә шушы Төн буйыклар клибының идеясы кемнеке? Идеясы да, клибы да, барысы да минем абый. Шундай ойым бар. Сценарий авторы да. Сценарий авторы да ул. Минем дә театрда режиссерым абыем булса әйбәт булыр иде. Карале, менә син клипта балык тотасың, шулай бит? Күп балык тоттыңмы соң? Балык күп тоттым, но аны кадрга кертмәдек инде без теге. Балык күп тоттым. Нишәттегез аны? Кыздырып башлыйлар инде. Безгә күбрәк процессы шуңа күрә. Шуңа күрә аны Бу минем кебек инде, мин менә гөмбә җыярга яратам, ашарга әллә ни. Шуңа сен чилеккә саласың да кайткач илтеп түгәсең аннан. Бер шулай. Син гомумән тормышта үзең балыкчымы? Яратасыңмы? Гомумән мин балыктарга бик яратам. Авылга кайткач та һәр вакыт менә эшләр беткәч инде балыктарга һәр вакыт калдырам. Авылда бит эшнең бетәсе юк бугай аның. Аның беткәнче аны бүләбез бетәсе юк. Вакытны дөрес бүләргә кирәк, шулай бит. Менә һәр вакытта шулай елга янына барып, тыныч кына уйлана менә балык. Димәк, абыең инде бу идеяны уйлаганда синең хоббиеңне күз алдына китергән, белгән, шул балык тутудан башлана бит инде клипта. Гомумән, ярар, менә балык турында сөйләштек. Анда бит әле безнең бик чибәр кыз да бар ул клипта. Маңгай астыннан гына карый торган. Ул кем? Ул кыз шул авылның кызы. Ландыш исемле. Аның да исеме шешәк. Без инде аның белән 1-2 ел очрашып йөрибез. Юк, ул без аның белән шул урында таныштык. Шул клипта гына. Шул клипта таныш күрештек без аның беренче. Шуннан соң күрешкән юкмы? Күрешкән бар. Так, шуннан. Шуннан?
Юк, шул гына. Әйе. Шул гына. Булмады бу. Булмады бу. Ярар. Гомумән синең менә кызларга багышлап җыр язганың бармы берәр нинди? Шигырьләр язасың Гомумән бәлки. Кызларны бик яратам, но алай шигырьләр багышлаган, аларга җырлаган юк. Димәк, Мин син шуңа- романтик түгел. Юк, мин романтик, но определенный кешеләр өчен. Так, билгеле инде, без инде һәрбер кызга шигырь язып Әйе. йөрисең дип сорамыйбыз. Гомумән. Ләкин менә бардыр бит инде аның бер икесе менә. Бардыр. Юк, син гел күп нокталар куясың, бер генә дә. Но бөтен нәрсә бетергә дә ярамый бит. Шулай, әйбәт. Ярар, менә инде без ике клип турында сүз йөрттек. Киләсе клипны да карарга вакыт җиткәндер дип Яңа ел турындагы клипны карыйбыз. Яңа елларга чумып алыйк әле. Бала чактан калган хыял мәлә, күңел һаман эзли яңа юл. Көннәр төннәр аша килә безгә, ак бишмәдән киеп яңа ел. Яңа ел, көннәр төннәр аша килә ул. Яңа ел, бәхет алып килсен безгә ул. Яңа елны дәшеп сәгать суга, чыршыдагы утлар кабынган. Ә мин бераз көтеп торыйм әле, яңа сукмак салыр алдыннан. Яңа ел, көннәр төннәр аша килә ул. Яңа ел, бәхет алып килсен безгә ул. Бүгенгедәй яңа елны көткән ул чаклар, әти биргән күчтән эшләр булган, кыш бабайдан алган бүләкләр, кыш бизәге төшкән тәрәзәләр, җем-җем бәйрәм итә кичләрен. Яңа елдан бәхет өмет итеп, башлыйм әле күңел дәфтәрен. Бүген бездә кунакта көрәш төрләре буенча күп җиңүләр яулаган Рәсүл Гизатуллин. Рәсүл, моннан 20 ел элек сез Кыш бабайга хат язган булгансыз. Сез анда Кыш бабайдан чана сорап язгансыз. Бүгенге көндә дә мөҗизаларга ышанасызмы әле? Бала чакта нәрсәгә генә ышанмыйсың инде. Үсә торгач үз көчеңә генә ышанасың. Яңа ел, көннәр төннәр аша килә ул. Яңа ел, бәхет алып килсен безгә ул. Бик шәп клип булган бу. Яңа ел хисләренә, яңа ел бәйрәменә чумып алдык Кыш бабайлар. Миңа менә бу клипың аеруча ошый. Чөнки мин әле һаман да Кыш бабайга ышанып яшәүче. Билекеш. Шуңа миңа ел сайын Кыш бабай булып бизәнеп кергә кирәк өйгә. Нишисең? Әйдә менә шу клипың турында сөйләшик әле. Кемнең идеясе бу?
Әлеге клипның көйе, сүзләре авторы Айдар Шаймарданов. Шулаймы ди? Әйе. Әле ул композитор да, шагыйрь дәмени? Әйе. Менә бит, сәләт. Талант. Шулай ук менә клипында аның белән бергәләп төшердек. Шулай ул аның идеясы безнеке. Бик әйбәт. Клипта таныш йөзләр, Бу- бигрәк тә инде Шамил абыйны күрү клипта үзе бер рәгать аның парктан жүгереп баруы. Bu ничәнче елларда төшерелде бу клип? Күптән төшерелдеме? Бу 2004 елның ноябрь. Декабрь. 14. 14. Әйтәм, син ул еллардан бер дә үзгәрмәгәнсең, инде 10 ел үзгәреп торган. 2014 елларын, бу 2014 елның декабрь айлары. Как раз менә яңа елга күчер алдыннан. Менә син үзең әйттеңме абыеңа, әйдә әле менә шундый бер клип төшереп булмасын икән, яки Айдар әйттеме сиңа? Энекәш әйдә бер җыр-җырла әле яңа ел турында дип. Бу ничек булды? Гомумән менә хәзер бит инде күп кешеләр эш белән бик күп эшләре бар бит инде шулай. Маугалар, Гомумән менә эшкә кереп китәләр. Эшкә кереп китәләр. Бигрәк тә менә яңа ел бәйрәмнәре бит инде ул гаилә бәйрәмнәре Шулай. бергәләп шулай каршы алырга. Һәм бу яңа ел рухы, яңа ел хисләре ничектә Югалып кала. югалып кала башлады. Шуңа күрә менә без кечкенә балаларның аларның үзләренең ниләре бар инде, бар бер рухлары, шул кеш яңа ел рухлары кала. Аны әлгән кешеләрдә, зур кешеләрдә инде Сүнеп бара. Ясынып бара. Шуңа күрә без шушы рухны уятыр өчен шушы клипны төшерергә булдык. Чыннан да бу шундый рухны уятырлык клип булган. Чыннан да бик ошады бу клип, бик профессионал яктан да, идеясы ягыннан да, җыры ягыннан да бик матур. Инде тамашачыларыбызга күңелләренә хуш килер дип уйлыйбыз. Гомумән үзең Кыш бабайга ышанасыңмы әле? Кыш бабайга ышанам. Без икәү икән. Сез икәү икән. Алар күптер, алар әйтеп кенә бетермәйләрдер. Ел сайын сиңа Кыш бабай киләдер. Килмәсә дә күрмәсәм, аны юк дип, совсем юк дип әйтеп тоже булмайды. Совсем булмый. Шулай да ышанасың син аның барлыгына. Ышанам. Шулай. Сиңа бүләкләр китерәмсең? Ничек тоясың син аның барлыгын? Әллә ул синең һаман да хатларыңа җавап бирәме әле? Ул бүләкләрне минем туганнар аркылы бирәс. Абыең аркылы бер инде, әлегә Абыем аркылы да, әнием аркылы, әтием аркылы. Хатлар, хәзер инде хатлар язмыйсың. Юк, хат язышмый. SMS гына җибәрәсең. Кыш бабай iPhone 7 җибәрә. Соң арада хат язмый әле ул. Кыш бабай яңа клип кирәк иде. Телефон номер Айдар Шамарданов. Менә шундый мөгъҗизалар тудырганың бармы соң үзеңнең тормышта? Үзем Бәлки берәр баланың хыялын тормышка ашырганың бардыр. Юк, менә үзем тылсымчы түгел мин, конечно, тылсымчы булмасам да, ләкин менә мөмкинчелектән чыгып, кешегә ярдәм итәргә һәрвакыттадыр. Былай үзең Кыш бабай булып киенеп тегеп садикларда чыгыш ясаганы юк. Юк, алай юк. Син аны монда Кыш бабай ясаганчы бит күпме талчинка, күпме куртка киертергә кирәк костюм астына. Санта Клаус дигән кешедә җанвармы кем булганда бар бит инде. Безнең клипта да әле ул бар Санта Клаус. Бәләкәй генә Кыш бабайның ярдәмчесе дип атала. Юк, менә ул яктан сез клипны төшергәндә Санта Клаус Кыш бабайның ярдәмчесе булып чыккан бит инде. Гомумән бит алар бер тирәгәрәк кешеләр. Сез менә Монда татар Кыш бабае главный булган инде. Баш булып чыккан бу. Чит ил Санта Клаус ярдәмче. Ярдәмче. Татарстанда шулай бүлегән. Шулай бүлегән. Рольләр. Ярдәмгә чакырган. Менә бу клибыңда баяннар да ниләр дә юк. Мине шунысы куандырды. Бигрәк тә менә саксофонда уйный бит инде музыкантлар. Менә мине шушы факт куандырды. Бик матур, бик бүгенге заманга туры килә торган бик матур клип килеп чыккан. Анда Азактан бер бик серьезный кеше дә бар әле. Ул Көрәшче. Көрәшче, ул чыннан да көрәшчеме? Әйе. Кем ул? Көрәшче. Гомумән сән турында сөйләп китәрмесезме? Расул Гизатуллин, ул шул гына абыемның бик яхшы танышы, көрәшче үзе. Ялгышмасам, ул кандидат мастера спорта. Шуңа күрә теге чын көрәшче. Беренче клибыңда да музыка авторы Дамир абый төшкән. Ул үзе бит инде. Әйе, менә әлеге клипта менә Дамир абый да төште үзенең баян. Анда да реакция, монда да Расул үзе көрәшче. Реаль кеше гомумән. Серьезно. Аннан соң бит әле яңа ел клибыңда синең анда бер журналистка күренеп китә. Ул каян килеп кергән анда? Кем әле ул исеме? Эльза. Эльза, Гайза. Эльза. Без беләбез. Әйе.
Аны да абыең китерде инде. Әйе. Яшәсен абый. Әйе. Ярар, клип турында сөйләштек. Инде клип артында калган кадрларны күрергә кирәк дип уйлыйм. Backstage. Динар Шаймарданов клип дигәндә биек тауларга да менеп китә, балыгын да тота, яңгыр астында да чыланырга риза. Режиссер кушкач берни эшләп булмый. Сюжеты буенча берсеннән-берсе аерылган клиплар Динарның җырларын тулыландырып торалар. Дөрес, клипларның тематикасы да төрле. Барлыгы 3 җырга клип төшерелде. Төнбоеклар, күңел чишмәләре, яңа ел. Төнбоеклар гап-гади темага багышланган. Гашыйк булу егетләрнең кызларга күз атып йөрүе. Авыл күренешләреннән торган бу клип романтикага да урын калдыра. Су алып кайтырга килгән кызга гашыйк булган Динар хисләргә бирелеп мәхәббәт турында җыр яздырта. Махсус җыр яздырта. Клипта Төнбоеклар җыры шулай туда. Әлбәттә, бу сүзләр клипның эчтәлеге турында. Җырның тарихы, төшерү мизгелләре үзенчәлекләре һәм төп катнашучылар белән якыннанрак танышыйк. Бүген без Төнбоеклар дигән җырга клип төшерергә чыктык. Аның авторы, музыка авторы Дамир абый, Муллахматов, сүзләрнең авторы Райля Барива. Дамир абый, менә шушы Төнбоеклар дигән җырның көе кайчанрак башка килде, кайчан язырга булдыгыз бу көйне, шул турыда бер-ике сүз. Төнбоеклар дигән җырның көе бер вакытны балыкка баргачтын, шундый матур күлдә, Төнбоеклы күлдә килеп чыкты. Шигыре бар иде инде бу җырның, шигыре әзер иде. Шуңа күрә көйне язу бик кыеннан булмады. Һәм мин бу җырны сразу беренче шитеп Динарга бирдем. Дамир абый, менә Салагыш якларында, Иж буйларында әлбәттә күлләр дә бик күп. Менә без бүген төшерә торган күл менә шушы бик матур гына үзенчәлекле күл. Әкияттәге күл кебек, аның исеме ничегрәк атала һәм бу якларның үзенчәлекләре турында бер-ике сүз әйтеп китегез әле. Без бу күлне ят балык күле дип йөртәбез. Монда ят шуңа әйтелгәндер ул, бу балыкны бик нык кармакка каба торган балык, бу вак кына булу. Аңа суалчан да куеп тора кирәкме? Кармагы ялтырап тора икән, ул килә дә каба. Шуңа күрә аны ят балык дип куян килеп чыккандыр. Буларын бик белмибез. Бу күл менә урман буенда урнашкан, табигатьнең матур җирендә. Бер яктан Нарат урманы күрсәс, бер якта Коен урманы. Бик матур күл бу. Дамир абый, менә сез тельняшка табу үзенчәлекләрдә сезнең кызык кына булгансыз. Красный Бор зонасына кадәр барып җиткәнсез. Тельняшка әлбәттә бу якта Күрше авылга бардык, 25 километр ераклыкта. Анда балыкчылар күп. Тельняшка булмай калмасын икән, бар ягына. Bir урамнан бер кеше бара. Тоттым да, салма икән тельняшканы. Миңа тельняшка кирәк. Салып бирде бу. Өенә кайтып тагын берсен бирде. Исә алып кайтып шул тельняшканы. Алла бирсә, менә шул тельняшканы киеп бүген кинога төшәрбез. клипның беренче өлешен төшереп бетердек. Ушиткәндәй дөмелдәтеп яңгыр ява башлады. Шуңа карамастан да без бирешмибез, барыбер. Менә монда безнең шашлык пешә дип күрсәтеп узыйга. Аны безгә иптәш Рәүфәт Шаймарданов әзерлый. Монда җылы. Бираздан шашлык әзер булачак, һәм без инде әлбәттә җылынып китәчәкбез. Яңгыр инде вакытлыча. Ләкин Иж буйларында әлбәттә инде яңгырның шундый үзенчәлеге бар, ул бер туктаусыз да явырга мөмкин. Иң мөһиме эш башланды һәм без инде аны ахырына кадәр Алла бирсә җиткерәбез. Сиңа иң авыр мизгелләре кайсылары булды менә бу клип төшерү барышында? Иң авыр мизгелен анда су кырында калды инде, яр буенда лодкада тотарга теге җил исә, лодка йөзеп китә дигән, шуңа күрә камерага эләгергә кирәк. Чыннан да миңа да беренче карашка бу бик җиңел генә тыелган инде, инде үзем утырып, аның белән идарә итеп карагач, чыннан да бу киемә белән идарә итү бик авыр икән. Менә безнең монда махсус табын, шашлык әзерләнә. Машиналар белән килеп туктадык. Менә монда чәй кайный. Безнең төп персонажларыбызның тагын берсе Ландыш. Ландыш ничек сулар алу уңайлы идеме, җайлы идеме? Шул турыда сөйләп китә бер-ике сүз. Юк, кыенрак булды, конечно, беренче тапкыр гына алдым судан. Без клипның бер өлешен Салагыш
Авылы тирәсендә, Гыржы районында менә шы Ят балык күле дип аталган гүзәл бер урында тамамладык. Җырга осталыгын эшкә җигеп, Динар Шәймәрданов кызларны яулауның бер ысулын күрсәтте. Ә чираттагы клип күңел шишмәләре җырына төшерелде. Клип чыннан да табигый килеп чыкты. Динарның җырына туры китереп сайланган тау елгаларда клипка камиллек кенә өстәде. Ургы баккан ярсу, шишмә җыры кебек, күңелләрдән моңнары түгелә. Җырлар туа җанда, хыял канатында, ашкан чакта илһам күгенә. Күңел шишмәләре, быйыкларны юат, хәтерсезне кайтар үткәнгә. Гашыкларга тин бул, авырганга шифа, bir sabırlıq izlib kötkəngə. Күңел шишмәләре, bıyıklarını yuat, xətirsizni qaytar үткəngə. Гашыкларга тин бул, авырганга шифа, bir sabırlıq izlib kötkəngə. Безнең һәрберебезнең дә Кыш бабайга ышанып, бер тапкыр булса да яңа елда хат язып караганы бар. Гадәти вакыйганы яңартып, Динар Шәймәрданов клибында да без шул традицияны чагылдырырга булдык. Хат балачакта язылган, әмма бүләк 20 елдан соң гына тапшырыла. Яңа ел могҗизага ышандыра торган клип. Катнашучылар арасында журналист Эльза Газизова, көрәшче Рәсүл Гыйззатуллин, танылган артист Шамил Галиевлар бар. Беренче карашка уңышка ирешкән, төрле өлкәдә хезмәт куючы шәхесләрне әкияти сюжетка берләштереп булмый. Әмма юктан бар ясаучылар кебек без бергәләп балачак дөньясына кечкенә генә сәяхәт ясарга булдык. Бәләкәй вакытта булачак көрәшче Кыш бабайдан яңа елга бүләккә чана сорап хат язган була. Күпме генә көтмәсен, чана барыбер бүләк ителми. Сәбәбе бик гади. Кыш бабай ярдәмчесе хатны югалта. Бу вакыйга өметне сөндерә торган үпкә калдыруга сәбәпче була да инде. Ялгыш кына югалган хатның эчтәлеген Кыш бабай заман матбугат чараларыннан белеп ала. Эльза Газизова кинәттән генә юлыккан хатлар арасында нәкъ менә безгә кирәге дә килеп чыган. Шуңа тапшыру барганда да Кыш бабай турындагы сораудан башка, ә Кыш бабай булгач сихри көчләрдән башка булмый. Күп еллар үтсә дә могҗизага ышандырып Рәсүл чананы ала. Бәлки үлчәмнәре алай ук олы кешегә туры килмәсә дә, яхшы кәеф һәм сихри көчләргә ышану, өмет барлыкка килә. Шамил Галиев исә һәрьяклап ярдәм итә. Динарга җырларга да, Кыш бабайга хатлар белән дә танышырга булыша. Ләкин менә нәкъ ул шушы хәлләрнең төп сәбәпчесе дә әле. Кызганыч, игътибарсызлыгы аркасында хатны капчыктан төшереп калдыра. Соң булса да уң булсын дип кайчандыр әйтелгән теләкне ничә еллар узгач тормышка ашырдылар. Яңа ел бәйрәме нәкъ шундый чор бит. Яңа ел җырының авторы Айдар Шәймәрданов. Җырның көен дә, шигырен дә иҗат итеп кенә калмыйча, клипның режиссеры, сценарий авторы да ул. Динар Шәймәрданов барлык әкияти сюжетка җырлау белән үз ямын бирә. Бәләкәй чактагы хыялларны чынга ашыру олыларга да бәйрәм могҗизасына ышану калдыра. Яңа ел, бәхет алып килсен безгә ул. Кадерле дуслар, без дәвам итәбез һәм сиңа киләсе соравыбыз, Динар, менә беренче клибың табигатьтә төшерелгән, табигать кочагында, икенче клибың шәһәрдә. Син гомумән үзең табигать баласымы, әллә инде күбрәк шәһәргә тартыласыңмы? Үзем авылда туып үскәчтен, Мин авыл егете, мин. Нәкъ шулай. Аның табигатын күреп үскәчтен, матурлыгын күреп үскәчтен, миңа авыл бик якын. Һәр вакыт авылга кайткачтан җәй көне мәсәлән
велосипедка утырып, авыл шәйтмешле сәпиткә утырып, басу юллары буенча йөргә. Басу юллары буенча җиләк җырга чыккан. Нәкъ шулай. Әнәсе Казанга килдең, нигә авылда гына калмадың Ну, алайса? авылда калып булмый бит. Ник? Авылда эш биткәнме? Эшләргә кирәк бит. Анда да эш Әйе. битмәгән Мин, бит инде. Анда менә әйе. дигән клуб эшләп килә авылда. Бәлки Уланда сиңа Sony концерт куйган инде. Хәзер Казанда куярга кирәк. Аның хыяллары. Шулай. Юк, син- минем не теләкләр ала бирсә зурдан, шуңа күрә шәһәргә килдем әйе. шәһәрдә перспектива күбрәк әлбәттә, шулай бит. Әлбәттә шулай. Бөтен хыялларың, бөтен максатларың тормышка ашсын, Алла бирсә. Амин, рәхмәт. Һәм дә ки, безнең шундый бик кызыклы гына бер әйбер бар. Без сиңа сораулар бирәчәкбез, имен. Блиц сораулар, клипларыңа кагылышлы сораулар. Син шуларга тиз арада 3 секунд вакытында җавап бирергә тиешсең. Әгәр дә син җавап бирмәсәң, җәзасы мин сиңа менә шулай дим, һәм син бә дияргә тиеш булачаксың. Бусы инде яңалыктан. Шундый яңалыкны уйлап таптым әле. Миңа чөнки шулай кызык. Китек Син Риза. әзерме? Әзер. Иң мөһиме уйлап тормыйча, менә башыңа нәрсә килә, шуны җавап бирергә тиеш. Мин дип булай дисәм, дөрес түгел дисәм, шундук бә дияргә Әйтеп кирәк. күрсәт әле. Мен Бә дип әйтеп күрсәт әле. юк, әйе. Бә. Юк, Нормально кыска булды бу, узын бит. Китек. Бә. Әйбәт. Әйбәт Димәк бә. башлыйбыз. Авыл баласы әллә кайын күренеп тора инде менә. Шулай Бәрәннәр көтүгә күргәне чыкканың бар. бармы инде, ишеткәнең бар? Бар, Анда бар. кемдер кемдер бә. Шулай, Шулай шулай. шаган. Бәлки сиңа гына шәтер безе. Юк инде. Бүген син арга эшләтәбез. Киттек. Димәк, киттек. Тынбыйклар клибында син балык тотканда кыз күл янына нәрсә тотып килә? Чиләкләр киянтә белән. Кигән фуражкаңда нәрсә дип язылган? Ма. Юнга. Юк. Бә. Әйбәт. Дөрес җавабыңны уйлап таба тизене. Баряк. Юк. Бә. Киттек. Бота белдер бит. Юк. Мин теге хәзер ашык. Жазаңны үтә. Жазаңны үтә баш. Бә. Әйбәт. Яра киттек дәвам итәбез. 3 тапкыр бә булды бит инде. Капитан дип язылган. Юк, Капитан. таза ул бит капитан дип анда Дамир абыйның нинде язылган фуражкасында. Юк, синекендә. Синекендә. Менә әле генә карадык, игътибарсыз икән. Кайткач тагын бер кара. Яхшы. Киттек. Бәне унутма. Эшер авторы Дамир абыйның яраткан уен коралы. Баян. Әйбәт. Агач төбендә кыз кемнең китабын укып утыра? Старики море. Так, дөрес. Дөрес, Әсәре, дөрес. авторы? Хемингуэй. Дөрес. Яңа ел клибында бәләкәй малай кемгә хат яза? Кыш бабайга. Әйбәт. Клипта син сәхнәдә җырлаган чакта кайсы музыкаль уен коралларында уйныйлар? Яңа ел клибында. Ни Берсен мин әйтеп киттем. саксофонда һәм синтезаторда. Дөрес. Кыш бабайның туны нинди төстә? Зәңгәр. Кыш бабай һәм аның ярдәмчесе карап утырган балалар рәсемендә нәрсә сурәтләнгән? Чыршылар, уенчыклар анда подаркалар. Әйтте. Подаркалар юк анда. Бар. Әйтте. Яра. Әфәрин Динар, бер генә җирдә ялгыштың, ләкин 3 тапкыр ялгыштың. Шулай син авыл егет икәнең әллә кайын күренеп тора. Бик матур итеп бәрән тавышлары чыгардың. Әфәрин. Молодец. Демәк, без инде аралашуны дәвам итәбез. Менә тапшыру башында ук син әйтеп куйдың, балалар укытам дип. Менә шушы педагогик өлкән турында сөйләп кит әле. Гомумән ул өлкәдә инде 3 ел, 3 елдан артык инде хәзер эшлим. Тарзия ничә йөрсең? Һәм син кайчан укып бетердең? Я төрле вакыт, һәр ел саен төрлечә дигәндәй. Ничек булды? Ничек инде? Төрле вакытта миңа төрле яшь була. Бүген сиңа ничә яшь? Иртә белән бүген сиңа ничә яшь? Юк, минем ел саен яшь үзгәреп тора шул. Ну, ансай, логично, бездекедә шулай. Үз алдыңа китерәсең, миңа декабрь саен 1 яшькә арта барам. Синдә шулаймы? Миндә шулай. Синдә декабрьдәме? Синдә шулаймы? Юк, Без ошаганбыз. декабрь түгел. Кайсы айда? Җәй. Җәй көне. Җәй көне. Ярый, менә Укыту турында сөйләшәйдек. Балалар укыту сиңа нәрсә бирә ул менә? Илһамландырамы, ләззәт бирәме, яшәртәме? Син болай да яшь инде. Нәрсә бирә ул сиңа? бэк-вокалистлар. Гомумән яратам балалар белән эшләргә, аларга өйрәтергә, җырлар өйрәтергә. Аларга өйрәтеп, үзем дә өйрәнәм. Шулай шулай өйрәнәсең дә, чынлыкта дөресе шул. Гомумән, менә хәзерге вакытта балалар җыр өлкәсенә алар тартылалармы? Ничек аларның талант ягы, тавыш ягы, тырышлыклары ничек? Шунысы менә бик кызык. Менә җырларга теләк белдерешләр бик күп. Ләкин менә җырлы беләүчеләр бик сирәк.
Юк, анда әгәр дә тавышлары теге, ну төрле була бит инде. Кемгәдер бирелгән, Кемгәдер бирелгән. Ну, мин бөтенесе белән эшләймен, чөнки теге Чөнки миңа акча түлиләр. Юк, теләк белдергәннәр икән, мин аларның, ну, хыялларын Тормышка ашырга тырышасың инде Тырышам, җитә булса. Үзем укытучың турында да бер ике сүз. Сине бит бик хөрмәтле Олпат артистыбыз укыткан. Без аны Манзара музыкаль премиясын тапшырган кичне дә белдек. Ул Мингалабый Галиев. Галиев. Мингалабый Галиев. Аның белән инде менә 10 елга якын, 10 елдан артып китте инде җырлый башлаганнан бирле таныш. Нәкъ менә аның методикасы буенча балаларны тәрбиялим хәзер. Шуңа күрә аның дәреснендә без этләр булып та өйрәтергән инде, сарыклар булып та кычкыра торган, шуңа күрә миңа не впервой. Син дә хәзер инде үз укучыларыңны шулай. Нәкъ шул метод. Шулай инде менә кош бит очканда нәрсә күрә, гомумән оясында нәрсә күрә, очканда шуны эшли ди. Шулай бит бездә менә гаиләдә безне ничек тәрбияләделәр, без дә балаларыбызны шулай тәрбияләчәкбез. Синде дә шулай. Ә менә син бит инде хәзер укуыңны дәвам итәсең. Магистратурада укыйм дидең. Нинди өлкә буенча? Бу инде философия һәм религиоведение өлкәсе. Икенче курста хәзер, шуны тамамлайм. Алла бирсә. Ярый, сәхнәгә әйләнеп кайтабыз, сәхнәгә менә җырларга. Гомумән районда инде үзеңнең якташларың янында чыгыш ясадың, сольный концерт булган. Гомумән Татарстанда, бәлки бүтән районнарда, бүтән Рәсәйнең бүтән якларында зур шундый мероприятиеләрдә чыгыш ясаганың бармы? Әлбәттә, алар бик күп. Менә шуларның беренчәсе, мәсәлән, менә күптән түгел генә әле Гонг ТВ яңа канал ачылып китте безнең спорт һәм музыка каналы. Һәм шуның ачылу тантанасы булды бит бик матур имез филармониядә. Миңа шунда лауреат булырга, лауреат булдым шунда. Шуны әйтеп үтәсем килә. Тагын, мәсәлән, Мәскәүдә, анда һәр ел саен бик матур итеп Шатер Рамадан дип аталган шундый чаралар уза, анда шулай ук чыгышлар ясам. Гомумән менә Ак мәчеттә тагын шулай ук безнең бик зур итеп республика күләм мәүлид уздырыла. Мәүлид инде ул безнең Мөхәммәд пәйгамбәрнең туган көне багышланган чара. Анда мөнәҗәтләр укыла, бәйтләр, нәшидләр укыла. Син мөнәҗәтләр дә җырлыйсың? Дини җырлар да җырлыйсың. Дини җырлар да миңа бик якын. Афәрин. Ярый, Динар, менә киләсе елларга, киләсе көннәргә максатларың турында да сөйләп китсәң, без бик шат булыр идек. Алла бирсә, укуымны тамамлап, инде җыр өлкәсендә, топ-туры җыр өлкәсендә алга. Менә безнең тапшыруыбызга төрле кешеләр килә. Кем өчендер әлеге җыр хобби гына, кемдер анда менеджер, кемдер бизнесмен. Димәк, бу синең хоббиң түгел, бу инде синең алга таба төп юнәлешең, төп эшең, әйме, Алла бирсә, җыр эстрада. Һәм киләчәктә дә клиплар төшергә хыялың бар димәк. Бар. Мондай абый булганда. Хыяллар тормышка ашып тора. Алла бирсә. Ярый, шулай туганлык җипләре бер кайчан да üzülмәсен, абыең белән, апаларың, әниләрең белән сау сәламәт. Якташларны онытмыйча. Тыныч күңел белән әйбәт кенә иҗат итәргә сиңа, иҗат уңышлары телибез һәм әлбәттә инде шәхси тормышыңда да барсы да җай гына барсын. Сиңа исәнлек, саулык һәм күтәренке кәеф телибез. Бик рәхмәт сезгә дә шундый ук теләкләр. Бик рәхмәт. Кадерле дуслар, бездә бүген кунакта Динар Шәймәрданов булды. Без аңа уңышлар теләп, сезгә күтәренке кәеф теләп, сау булашабыз. Бер атнадан нәкъ шушында очрашырбыз. Сау булыгыз.